Allah Teala Kur'an'da aytgan: A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'anu huden linnâsi ve beyinâtin minel huda vel furqan. Ramazan ayı bik şerif ay. Ул ayda Аллаһтан кешеләргә туры юлны күрсәтүче һәм һидаятны ачык бәян кылучы Кур'ан иңдерелде. Рамазан айы ул бүтән айларның султаны. Һәм ул бәрәкәтле ай. Гыйбадат кылу айы. Кур'ан айы, ураза тоту айы. Бу айда күкләрнең ишекләре ачыла һәм бүтән дөньяга Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте тарала. Бу айда кылган гамәл гыйбадат өчен башка айларда кылган гамәл гыйбадәткә караганда күбрәк әҗр бирелә. Рамазанда кемдер уңышка ирешә, кемдер югалтулар кичерә. Уңышка ирешүче турында әйткәндә инде ул аның уразасы кабул булган кеше һәм гөнаһлары гафу ителгән кеше. Югалтулар кичергән кешегә килгәндә ул инде аның уразасы кабул булмаган кеше, гөнаһлары гафу ителмәгән кеше һәм әхлагы яхшы якка үзгәрмәгән кеше. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etken: "Ragiba anfu raculin dakhala aleyhi Ramazan, thumma salaha qabla an yughfara lahu." Түбәнчелек булсын шул кешегә, кем Рамазан ayına кирип, һәм аннан гөнаһлары гафу ителмичә чыкты. Ягъни бүтән кеше дә Рамазан айы биткәннән соң уразалары кабул булуын тили. Ләкин Аллаһ Тәгалә кайбер кешеләрнең уразаларын һәм кылган башка гамәл гыйбадәтләрен кабул итә, кайберләренекен кабул итми. Ислам галимнәре инде Аллаһ Тәгалә каршында тоткан уразаның кабул булуының билгеләре турында хәбәр иттеләр. Әгәр кеше шушы галәмәтләрне, шушы билгеләрне белсә, ул үзенә яхшы яки начар яктан үзенә бәя бирә ала. Һәм инде начар булган ягын төзәтә ала. Һәм Рамазан айында тоткан уразаның кабул булуының билгеләреннән инде кешенең хәле үзгәрүе. Ан якуна халul абди бa'da as-siyam afdal min halihi qabla Ramazan. Yani уразадан соң кешенең хәле Рамазанга кадәр булган хәленнән яхшырак булуы. Yani кешенең әхлагы яхшы якка үзгәрсә, аның гамәл гыйбадәтләре артса, бу аның уразасының кабул булуының билгесе. Һәм шулай ук аның билгеләреннән тәүбә итү. Рамазан айында гөнаһ кылудан туктап, һәм аңа башка кайтмау. Ул гөнаһны башка эшләмәү. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: ураза ул ашау эчүдән генә тыелып тору түгел, дөреслектә ураза ул буш сүзләрдән һәм гөнаһлардан тыелу дигән. Әл-Байдави рахимахулла әйткән: ураза тотырга әмер ителүнең төп максаты ашамый, эчми торудан гыйбарәт түгел. Аның тотуның төп максаты шәһвәт теләкләрен сындыру һәм гөнаһка этәрүче җанны Аллаһка буйсындыру. Әгәр бу тормышка ашмаса, Аллаһ Тәгалә кешенең уразасын кабул итмәячәк. Рамазаннан соң кеше кире гөнаһ эшләсә, бу аның инде тақвалыгы түбән дәрәҗәдә булганын күрсәтә. Тақвалык инде ул Аллаһ Тәгалә кушканнарын үтәп һәм тыелганнарыннан тыелу. Аллаһ Тәгалә тақва кешеләрдән генә аларның гамәлләрен кабул итә. Аллаһ Тәгалә Кур'анда әйткән: "Иннама ятакаббалуллаһу минал муттақин".
Alloh bari tik taqvo kishilardangina qabul etadigan. Agar kishi roza tutib, yaxshi yoqqa o'zgarsa, gunohlardan tiyila boshlasa, izgi amallarga umtilsa, bu onun Ramazon oyidan foyda oluvin ham rozasining qabul bo'luvini ko'rsatar. Shulay uq Ramazon rozasining qabul bo'luvining belgilaridan qilgan amallarining ko'p bo'luvina qaramasdan Alloh taoladan, ya'ni Alloh taolo uning amallarini qabul etmagundan qo'rquv. Ham Alloh taolaga umidlanu, uning g'afu etuvine umidlanu, uning rahmatine umidlanu. Ayşe radıyallahu anha Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den soragan bir vakit. Ya Allah'ın elçisi, وَالَّذ۪ينَ يُؤْتُونَ مَا آتَوْا وَقُلُوبُهُمْ وَجِلَةً Onlar sadaka, zekat bire, yürekleri, onların amelleri kabul bulmavdan korkar degan oyatni urlovchi, zina qiluvchi, xamir ichuvchi ham shular uchun Allohdan qo'rquvchi kishini anglatami deb so'ragan. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytgan, yo'q Abu Bakrlar, yo'q ya Abu Bakrning qizi, u namoz o'qiy, roza tutar, sadaqa bera ham Alloh taolo uning mana shu amallarini qabul etmas deb qo'rqadi. Ya'ni rozaning qabul bo'luvining belgilaridan shulay endi Alloh taoladan, Alloh taolo uning shu amalin, shu ibodatini qabul etmayacak deb qo'rquv. Shulay endi uning belgilaridan, rozani qabul bo'luvining belgilaridan Ramazondan so'ng davomli ravishda xayrli amallar qilib, izgilikning qabul etiluvining alamati agar biror turli izgilik qilgandan so'ng ondan so'ng tag'in boshqa bir izgilik qilib, ham bu uning endi qabul bo'luvining alamatidan bo'lib turadi. Agar endi Alloh taolo kishining rozasini qabul etsa, ul banda Allohga tag'inda yaqinroq bo'lsin uchun uni boshqa xayrli amallarga itarar. Ibn Rajab al-Hanbali rahimahulloh aytgan, kimda kim biror izgi amal qilib, uni tugallasa, uning Alloh qarshisida qabul bo'luvining belgisi bo'lib, boshqa amallar qila boshlab o'tiradi. Uning qabul bo'lmavining belgisi bu izgi amaldan so'ng gunoh ishlay boshlavi sanaladi. Ya'ni Ramazondan so'ng nafil roza tuta boshlav bu endi Ramazon oyining rozasi qabul etuvining belgilaridan. Agar endi Alloh taolo kishining amalini qabul etsa, u unga boshqa turli izgi amallar qilishga yordam etadi. Ramazondan so'ng Shavvol oyida roza tutuv turida Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytgan, "Man soma Ramazona va atba'ahu bi sittati min Shawwal kana ka siyamid dahr." Kimda kim Ramazondan so'ng Shavvol oyida 6 kun roza tutsa, yil bo'yi roza tutgan kabi bo'ladi. Shulay endi Ramazondan so'ng Ramazonga erishganimiz uchun endi ham Ramazon oyida roza tutganimiz uchun, boshqa izgi amallar qilganimiz uchun Alloh taolaga shukr ham maqtov aytirga tegishli. Chunki bek ko'p kishilar bundan mahrum. Ham endi bizga endi bu bek zo'r ne'mat, roza tutuvimiz, islom dinida bo'luvimiz, ham shuning uchun biz endi Alloh taolani maqtab, ona shukr aytirga tegishmiz. Alloh taolo endi bizni barcha qilgan amallarimizni, tutgan rozalarimizni qabullardan qilsa edi. Подходит к завершению самый благословенный месяц года, то есть Рамазан. Рамазан, все трудности, которые мы переживали в связи с постом, были только ради Аллаха. Их принятие также зависит от одного Аллаха.
Признаком принятия нашего поклонения в Рамадан является совершение благих поступков как в Рамадан, так и после него, а также постоянство в этом. Это признак довольства Аллаха. Когда Аллах доволен человеком, Он направляет его на совершение благого и оставление греха. Сердце верующего, чье поклонение было принято, открывается для большего поклонения. Он чувствует сладость веры, и его радуют благие деяния и огорчают греховные. Чтобы поклонение и пост был принят, надо быть богобоязненным, то есть выполнять то, что Аллах приказал, и отстраняться от того, что Он запретил. Потому что Аллах Та'аля принимает только от богобоязненных. Аллах Та'аля в Коране сказал: «Воистину Аллах принимает только от богобоязненных». Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: признак принятия поста то, что постящий будет продолжать поклоняться так же, как в Рамадан. В другом хадисе пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: тот, кто постился в месяц Рамадан и вслед за ним соблюдал пост 6 дней Шавваля, равен тому, кто постился на протяжении всего года. В другом риваяте говорится: тот, кто постился в месяц Рамадан и затем постился 6 дней в Шавваль, очищен от всех грехов со дня своего рождения. Пусть Аллах Та'аля примет наши посты и наши благие деяния. Баракаллаху лана ва лакум фил Кур'анил азим, ва нафa'на ва iyyakum бил аяти ва дикрил хаким, иннаху сами'уд дуа.